Hayırlı irte, ilning tüp telekanalında Tatarstan yanılıkları studiyada Çulpan Emiri bizning bugungi çıkarılıştı. Birdemlikке ne jite, rayonlarda uramlarını hem avullar arasındağı yollarını nişik şistartalar? Manaradan bola tavışı, ozanны dürüst okuğa musulmanlar big zor әһәмият biri. Kukmara rayonunda Kukmara ozanı beygisinin finalı uzdı. Qozanның Akbars Kirer sarayında Giroy şagir Musa Jalil isteligine Vatanım Tatarstan gazetesi gamelge koygan 61-ci oşık turnir üttü. Kışның соңғы ayı fevralga da kirdik. Халыкта февральны qoрлы, буранлы ай диләр. Инде qor күп булса, җәй иртә килә дип фаразлана. Синоптиклар бүген 5 февральдә бераз qor явы, айрым районнарда буран булу турында кисәтә. Җил көньяк көнбатыштан көндез һава температурасы 6 градус салкын. Юлларда бозлавык саклана, игътибарлы һәм сак булыгыз. Республикада узган айда яуган qor бүгенге көнгә кадәр чистартыла. Район авылларда юллар өчен җаваплы оешмалар да урамнарны, ишек алларын кордан арындыру белән мәшгуль. Алар тырышлыгы белән көненә берничә тонна qor чыгарыла. Актаныш районында да әлеге эш тулы куәткә бара. Менә берничә көн инде Актаныш районы урамнарынан техника гөрелтесе тынны. Район үзәгендәге юллар өчен җаваплы оешмалар qor түгү белән мәшгуль. Qor күп яву сәбәпле юл оешмаларының төп көче qor чистартуга юнәлтелгән. Бүгін көндә qor иттирү дәвам итә. Районның поворотларындагы шулай ук инде тротуар кырларында qoрларны чыгару һәм инде qordan чистарту, юлларны киңәйтү һәм инде аларны тәртипкә салу күз алдында тотыла. Бүгенге көндә Актаныш районында 40-тан артык техника qor чистарта. Шуларның 30-га якыны йөк машиналары. 4-се грейдер, 6-сы qor тиеүдә үз хезмәтләрен башкара. Алай техниклар подва итмей, мастерлар да әйбәт мәшәп килә. Запчастларда бөтен әйберләр тәкъдим итәләр. Районга бүләк итеп, экскаватор тракторы, шулай инде бер тагын погрузчик, аннан башка тагын безнең инде МТЗ базасында ротор трактор бүләк ителде. Юлларны тәртиптә тотар өчен район хуҗалыклары да үзләренең техникасы белән ярдәмгә килә. Быел кыш буранлы килде. Шундый көннәрдә аларның ярдәме белән авыл юллары кардан чистартылды дип белдерде башкарма комитет җитәкчесе Рөстәм Ильясов. Егетләр бүгенге көндә 2 сменадан эшне бардылар. Шуннан да алдагы елларда безнең 2500 кубометр безнең qor яуса, быел безнең ул 8200 10 меңгә якын булды. Динә Нәҗметдинова, Регина Саляхова, Мурат Сарахов, Татарстан яңалыклары, Актаныш районы. Бүгеннән 5 февральдән 9-на кадәр республикада социаль ярдәм мәсьәләләре буенча гражданнарны кабул итү атнасы уза. Атна буе төрле темалар буенча түгәрәк өстәлләр, очрашулар, социаль мәсьәләләр буенча кайнар линия эшли. Фикер алышуда республиканың төрле министрлык вәкилләренең катнашуы көтелә. Өстәмә мәгълүматны 238 10 00 телефон номеры буенча ачыкларга мөмкин. Бүгеннән Татарстан мәктәпләрендә парламент дәресләре башлана. Алар 17 февральгә кадәр дәвам итә. Укучыларны Россия Федерациясе һәм Татарстан Республикасының сайлау системасы нигезләре белән таныштыралар. Мондый дәресләр быел узасы Россия президенты сайлаулары турында һәм гражданлык үз аңының мөһимлеге турында сөйләргә ярдәм итә. Республика үзәк сайлау комиссиясе мәгълүматлары буенча, быел мартта сайлауларга беренче тапкыр баручы 90 меңгә якын яшь кешенең катнашуы көтелә. Ватаныбыз язмышына битараф булмаган кыюлык, батырлык күрсәтергә, ватаныбызны якларга әзер булучыларны батыр контракт хезмәтенә кабул итү үзәгендә көтәләр. Ул бер тәрәзә принципы буенча эшли. Исегезгә төшерәбез, контракт төзегәндә бер тапкыр түләнә торган акча күләме 195 мең сум, махсус операция зонасында булганда ай саен 210 мең сумнан башлап түләү каралган. Чыгарылышыбызны Татарстанда нәшр ителүче газета, журналларда игътибарга лаеклы язмаларга күзәтү белән дәвам итәбез. Матбугат күзәтү сәхифәсе белән гадәттәгечә журналист Миңназыйм Сәфәров таныштыра. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Трам да аптыраганнан хатынның колагын бурам дигән ди бер татар агае. Шәһри Казан газетасы журналисты да үз укучыларының игътибарын ныграк җәлеп итәм дип инде иркенәеп китеп кабер казучыдан интервью алган. Шәһәрдә кабер казучы эшенең акчалы икәнен ишетә беләдек белүлеккә, ләкин журналист бу кадәресе белән генә шикләнеп калмыйча,
Тилле зиратта калып эшләргә курыкмыйсызмы? Рәкләр күренмәме кебегрәк сорауларга ачыклык кертүне кирәк тапкан. Кызык эзләгән кыскасы. Ә бит авыл җирендә каберне гомер-гомергә авыл иратлары шулай тиеш булганга башкарды һәм башкара да. Ләкин авыл зиратына авылныкы булмаган кешеләрне кайтарып куйганда нинди проблемалар килеп чыкканлыгы, аны урыннарда ничек хәл итүләре турындагы язма газет укучыларга күпкә кызыклырак булган булыр иде. Аның өчен эзләнергә, селкенергә кирәк шул. Яңа елга кергәч республика министрлыклары һәм ведомстволары үткән елгы эшләренә нәтиҗә ясарга дип коллегияләр үткәрә. Бу арада булып үткән коллегияләрдә яңгыраган проблемалар да журналистлар өчен азык булды. Мәгариф һәм фән министрлыгының шундый чарасында Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов белән хезмәтегез җиңел түгел, бик авыр, укытучысыз беребез дә кеше була алмый дип ярып салган. Алай гына да түгел, Казансу елгасының иң матур җирендә быел укытучыга атап һәйкәл куеласы, музей ачыласы һәм махсус бакчада барлыкка киләсе. Бирсен Ходай. Бәлки шул рәвешле иң сабыр, иң гүзәл һөнәр ияләренең кадерләре арта башлар. Убыр китте, урыны калды. Европа товарлары илдән киткәннән соң бушап калган кибет киштәләрен Кытай, Төркия һәм Белоруссиядә җитештерелгән көнкүреш техникасы яулап алды, ди белгечләр. Ят исемле кер юу машинасы, суыткыч сатып алу куркыныч түгелме? Кытай чәйнегенең сыйфатына күрә бәясе туры киләме? Ватаным Татарстан газетасы хәбәрчесе әнә шул сорауларга җавап эзләгән. Хәер, шул ук белгечләр моңарчы да Европа товарларының Кытайда эшләнгәнлеген яшермиләр иде. Фигуралы шоу остасы Камилә Вәлиева тирәсендә шау-шу тагын өскә калкып чыкты. Халыкара спорт арбитраж суды аның соңгы елларда яуланган барлык медальләреннән һәм бирелгән премияләреннән мәхрүм итү, Камиләне 4 елга спорттан читләштерү турында карар чыгарды. Ватаным Татарстан газетасы бу карар артында нәрсә ятканлыгын ачыкларга алынган. Нәрсә дисең инде? Спортка сәясәт килеп тыгылса, яхшылык көтмә. Теләсә кемнең язмышын җимерә ул. Камиләбезгә Аллаһ сабырлык һәм ихтияр көче бирсен дип кенә телисе кала. Бу гавыр заманның көтелгән һәм көтелмәгән сынауларыннан өстен чыгу өчен Камиләгә генә түгел, һәр кайсыбызга да тән һәм җан саулыгы теләп, бүгенге сезнең белән сау булышам. Исәнлектә күрешик. Шушы көннәрдә Кукмара районында Озан әйтү бәйгесенең финалы узды. Сайлап алу этабы нәтиҗәләре буенча биредә 30-га якын бала катнашты. Шуларның 7-се финалга үтте. Теманы Кукмарадагы хәбәрчебез Миләүшә Хаҗиева дәвам итә. Озанны дөрес укуга мөселманнар бик зур әһәмият бирәләр. Яшьләр арасында озанны дөрес һәм матур уку бәйгеләренең дә бүгенге көндә актуальлеге артагына. Татарның үз озаны һәм үз моңы бар. Һәм шушы моңны үстерүгә Татарстан мәчетләрендә яңгырый торган озаннарның сыйфатын үстерү өлкәсендә безнең рәисебез Рөстәм Нургали улы Миңнеханов һәм безнең Татарстанның мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллинның шәхси фатихасы белән шушы юнәлешләрне үз иченә алган рухи моң иҗат берләшмәсе төзелде. Кукмара озанын оештыручылар әйтүенчә, финалга чыгу өчен иң яхшыларын сайлап алу җиңел булмаган. Әмма һәр бәйгедә дә бәяләүнең үз процедурасы бар. Анда хәтта кичкенә генә хатада балларга йогынты ясарга мөмкин. Озан әйтергә өйрәнү бик четерекле. Алай өстән генә караганда ул бик гади булып тоела, ләкин гомуми яктан карасак, ул 4 нигездән гыйбарәт. Беренчесе аның дөрес дип тәҗвид кагыйдәләрен белергә тиешләйме. Чөнки гарәп орфоэпиясендә безнең телебездә булмаган бик күп кенә авазлар бар. Аларны артык аерым өйрәнергә һәм аларны яңгырата белергә кирәк. Катнашучылар үзләре әйтүенчә, мондый бәйгеләр кешенең үз-үзенә ышанычын гына түгел, ә музыкаль потенциалын да ача. Ике атналык өйрәнү дәресләре вакытында исә барлык балалар да бу өлкәдә зур һәм ныклы тәҗрибә туплый алды. Бу көнне катнашучыларның берсе дә кичәдән буш кул белән китмәде. Дәресләрдә катнашкан укытучыларның барлык биремнәрен үтәгән һәм хаталар өстендә эшләгән һәркем өчен призлар, шул исәптән медальләр, тәмтомнар әзерләнгән иде. Әмма читтә Озан башкару хокукы бирелү күпләр өчен иң кадерле бүләк булды. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Татарстан яңалыклары өчен Кукмара районыннан. Эфирда Татарстан яңалыклары, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Шушы көннәрдә Казанның Акбарс Крәш сараенда Ватаным Татарстан газетасы гамәлгә куйган Муса Җәлил истәлегенә багышланган көрәш турниры узды. Турнир 2 көн дәвам итте. Быел 61-нче тапкыр үткәрелүче бәйгедә 40лап команда катнашты. Чараның иң матур мизгелләре Фәннур Хәсәнов репортажында.
Республика күләм бәйгеләренең матур традициясын дәвам итеп, тамаша алдагы елларга нәтиҗә йомгаклау сүзләре көрәшчеләргә уңышлар теләп башланып китте. Үткән турнирларда катнашып, бүгенге көндә махсус хәрби операциядә катнашучы көрәшче егетләрне искә алдылар. Исән-имин туган якларына кайтуларын теләп, бары тик көрәш мәйданында гына көч сынауларын теләделәр. Чара бию, театральләштерелгән тамаша Татарстанның танылган артистлары чыгышы белән дәвам итте. Ватаным Татарстан газетасы тарафыннан оештырылган герой шагыйрь Муса Җәлил истәлегенә көрәш буенча республика ярышларын тантаналы рәвештә Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары, Татарстан Республикасы көрәш федерациясе президиумы рәисе Марат Әхмәтов ачып җибәрде. Елгы вакытларына килгәндә без традицион Җәлилнең туган көненә якынрак вакытка билгелибез. Чөнки аның истәлеген барлауда һәм аның рухы, аның ватан пәрвәрлеге ул бүген дә бик кирәк һәм менә бүгенге безнең чыгыш вакытындагы пролог керешелешендә дә бу темага зур истәлек әһәмият бирелде һәм хәтта аны карап утырганда Үздән яшьләр килде, егетләребезне сагынып һәм аларны анда нинди язмыш белән ил сагында торган. Иң дәрәҗәле аны җитәкчелектә, биредә катнашкан көрәшче дә келәмгә чыгып, яисә команда алып килгән җитәкчелек һәм хәтта күзәтүче тамашачы да бу ярышларга аерым мөнәсәбәттә, аерым дәрәҗәле мөнәсәбәттә ул ниндидер аерым исемлек белән йөри. Милләтебезнең gözек кашы булган татар көрәше ул халыкның яшәү көчен, батырлыгын, кыдрәтен күрсәтә торган спорт төре. Татарлардагы көрәш рухы бер вакытта да югалмаган. Төрле бәйрәмнәрдә, җыеннарда, сабан туйларда бил алышу, көрәшү традицияләре буыннан буынга күчеп, бүгенге көнгә кадәр килеп җиткән. Bütün yarışqa әзерләнергә кирәк, bütün üstünə də тырышырга кирәк, җиңәргә. Шуңа күрә бу лучший спортсмен исемен алу өчен минем өчен бик шатмын. Шундый безнең федерация шундый әйберләр ясаган өчен. Чын көрәшче булыр өчен 99% минемчә тырышлык кирәк. 1% инде ансы сәләт Аллаһ Тәгаләдән бирелгән. Бүгенге көндә җиңүне ялгалы булмады. Мин әле тотанам гына көрәшергә. Шуңа күрә тырышыбыз тамырусы иншалла зур званияларга ирешербез. 61-нче тапкыр үткәрелүче бәйгедә быел 42 командадан 350-гә якын көрәшче катнашты. Муса Җәлил истәлегенә уздырылучы бәйге иң дәрәҗәлесе. Көрәшчеләргә әзерләнгән приз фонды Татарстан беренчелегендәге кебек, беренче урын алган көрәшчеләргә 100 мең, икенче урынга 70 мең, өченче урынга 50 мең күләмендә акчалата бүләк каралган. Фәннур Хәсәнов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Чыгарылышыбызны мәдәни тормыш сәхифәсе белән дәвам итәбез. Игътибарыгызга бу атнада узасы чаралар афишасы белән таныштырабыз. Хәерле иртә, эфирдә мәдәни тормыш сәхифәсе, сезнең белән эфирдә мин Динә Нәҗметдинова. Бу атнада Казан шәһәрендә һәм республика районнарында нинди мәдәни чаралар көтелә? Әйдәгез бергәләп барлыйк. 6 февраль көнне Орча мәдәният йортында «Яраттан бетте китте» спектакле. 2 генә ие калган Җиләкле Алан авылында тыныч, салмак кына тормыш кичергән 3 картның дөньясына мәхәббәтнең ни икәнен дә аңламаган Гөлия белән роман бәреп керә. Спектакль ничек тәмамланыр? Әлеге сорауга җавапны спектакльне карап белерсез. 8 февраль көнне Шәрик клубында татар сәхнәсенең күренекле драма актеры, СССРның халык артисты Фуат Ибрахим улы Халитовны искә алу кичәсе булачак. 10 февраль көнне исә биредә балалар өчен рәсем ясау буенча остахана оештырыла.
Хәзинә Милли сәнгать галереясында Қытай рассамы Лулинның урманның икенче ягы исемле күргәзмәсе дәвам итә. Рассам табигать аша кешенең эчке дөньясын чагылдыра. Рассам Луиза Фасхетдинованың Гөлханә чәчәкләр йорты дип исемләнгән күргәзмәсе ачылды. Биредә чигелгән намазлык, шамаил, дини картиналар, Коръән өчен тышлыклар тәкъдим ителгән. Күргәзмә 11 февральгә кадәр дәвам итә. Шалы театрында күбебез яттан диярлек белгән Диләфрүзгә 4 кияү спектакле. Ләкин Туфан ага Миннуллинның бу әсәрен караган сайын карысыгына килеп тора. Шуңадыр да аның театры сәхнәләрдән төшеп тә торганы юк. Казанда урнашкан Кайым Насрый музеенда үзенә чакыра. Кайым Насрый күп кырлы шәхес, тарихчы, тел белгече, язучы, мәгърифәтче. Музей 2002 елда ишекләрен ача. Экспозицияның нигезен басма, кул язма һәм эпистоляр чыганаклар тәшкил итә. Биредә шулай ук галим язган китаплар, шәхси архивтан алынган фото сүрәтләр саклана. Бу атнаның мәдәни тормышына кагылышлы вакыйгалары менә шундый иде. Мин Динә Нәҗметдинова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булашам. Февраль халкыбызга күп кенә күренекле шәхесләрне бүләк иткән ай. Алар арасында Татарстанның халык, Россиянең ат казанган артисты Вафира Гыйззатуллина, СССРның халык артисты Фуат Халитов, әтиздән, ягъни 15 февральдә Татарстанның халык артисты, Бөек Ватан сугышында катнашкан, кабатланмас тавыш иясе Габдулла Рәхимкулов туган. Татар халкының күренекле шәхесләренә багышланган сәхифәнең чираттагысы да нәкъ менә аңа багышлана. Габдулла Рәхимкулов иҗаты һәм тормышы белән тулырак Татар энциклопедиясе һәм Төбәкне өйрәнү институты директоры, профессор, академик Искәндәр Гыйләҗев таныштыра. Халкыбызның күренекле җырчысы Габдулла Мөхәммәд Галим улы Рәхимкулов Татарстанның Чүпрәле районы Кече Шаймырза авылында күп балалы икенче гаиләсендә туган. Габдулла кечкенәдән җырларга ярата. Мәктәптә укыганда төрле сәнгать чараларында актив катнаша. 1943 елда сугышка алына. Суслонгер хәрби әзерлек лагерендә яшь сугышчы курсы уза. Харьков шәһәрен азат итүдә катнаша. 1944 елдан ил чигендә хезмәт итә. 1950 елда Магнитогорск шәһәрендә училище тәмамлап, тау токымнарын шартлатучы мастер таныклыгы ала һәм шахтада эшли башлый. Шунда рәхәтләнеп җырлый башладым. Бәхетемә ирештем кебек тоелды дип искә ала Габдулла Рәхимкулов. Аннары минем җырчы булып китүемә сөекле җырчыбыз Рәшит Вахаповның да өлеше зур. Аның бригадасы берничә мәртәбә Магнитогорскига концертлар белән килде. Шунда ул миңа синең урының профессиональ эстрадада диде. Казанга кайтырга чакырды. 1954 елда Казанга кайткач Габдулла Рәхимкулов ТССРның дәүләт җыр һәм бию ансамбленә эшкә алына. Озак та үтми ансамбльнең сәнгать җитәкчесе Зөләйха Әхмәтова Габдулла Рәхимкуловка хор төркеменә кушылып, Сарман җырын башлап җырларга тәкъдим итә. Җыр радиога языла һәм башкаручысына зур популярлык китерә. Бер 1962 елда Татар дәүләт филармониясе директоры Хадича Калинина Рәхимкуловны авырып киткән Рәшит Вахапов бригадасына чакыра. Концерт бригадасы республикабыз авылларында, шәһәрләрендә бик күп концертлар бирә. Үзәкне өстергеч моңлы, матур тавышлы Габдулла Рәхимкуловның җырлары кешеләрнең йөрәгенә үтеп керә. Аның чыгышлары һәр кайда зур уңыш белән үтә. Клублар шыгырым тулы була. Мин үзем татар халык җырчысы буларак хәзерге заманда, мәсәлән, хәзерге яшьләребез безнең күбесенчә аңламыйлар алар үзләре нәрсә кирәгендә. Алар күбрәк итеп алып җырласыннар иде, тыңласыннар иде, үзебезнең халкыбызның милли матур көйләрен һәм биюләрен өйрәнсеннәр иде. Шундый зур теләгем бар минем хәзерге заман яшьләренә. Композиторларның кайберләре аның өчен махсус иҗат итә. Бер гүзәлен сагынам Шишмәнең, Арча кичләре, Балкый Шаймырза утлары, Айтыгыз торналар, Кирфегеңә тамырмын мин шундыйлардан. Табигать тарафыннан мул бирелгән таланты, искиткеч тырышлыгы Габдулла Рәхимкуловка
профессиональ сәхнә остасына әверләргә ярдәм итә. Габдулла Рахимкуловның тавышы республикабыздан тыш илебезнең төрле сәхнәләрендә яңгырый. Җырчы 40 елдан артык үз халкына чын күңеленнән эчкерсез рәвештә хезмәт итте. Үзенең бенефисында Габдулла Рахимкулов Ходай миңа 100 гомер бирсә дә, тамашачым белән үткәргән шушы язмышымны абатлар идем. 40 ел иҗат гомеремдә мин татар яшәгән бер җирдә дә булмыйча калмадым. Миңа үз гомеремдә буш залларга карап җырларга туры килмәде. Ул яктан мин бик бәхетле дип әйтә. 1979 елда лаеклы ялга чыкса да, ул әле тагын 15 ел буе үзенең концерт төркеме белән республика буйлап чыгышлар ясый. Хезмәттәшләре аны тамашачысын бик хөрмәт итә торган югары культуралы, киң күңелле, ярдәмчел, затлы кеше буларак искә алалар. 1970 елда Габдулла Рахимкулов ТССРның атказанган артисты исемен ала. Яраткан җырчысына халык үзе күптән чын бәяне куйса да, Татарстанның халык артисты исеме аңа иҗат әһелләре һәм гади җыр сөючеләрнең күп санлы мөрәҗәгатьләренә җавап итеп 1996 елда гына бирелә. Җырчы 1997 елның 9 октябрендә Казан шәһәрендә йөрәк өягеннән вафат була. Кече Шаймырза авылы зиратында җирләнә. Казан урамнарының берсе халкыбызның сөйкле җырчысы, улуг шәхесебез Габдулла Рахимкулов исемен йөртә. Хөрмәтле телевизор караучылар, берничә минуттан соң эфирны Хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Хәерле көн, Эльза. Бүгенге программада ниләр була? Кунаклар килү көтеләме? Чулпан, хәерле көн, исәнмесез. Бүген без Татар хор музыкасы фестивале концертында булып кайтырбыз. Студиябызга исә кунакка музыкант Ильяс Камалны көтәбез. Аның белән тиздән узучы тагы бер матур Мирас Татар музыка фестивале турында сөйләшеп, булачак музыкаль премьерларга тукталып китербез. Инде берничә минуттан Хәерле көн Татарстан тапшыруын карарга онытмагыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге яңалыклар чыгарылышы тәмам. Мин Чулпан Әмири сезгә хәерле имин көннәр теләп бүгенгә сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Казанда ниләр бар? Казанда сырыйлар Уфадан, Төмәннән. Дөньяга сибелгән татарның карашы Казанга төбәлгән. Казанда татар бар, урыс бар, һәм башка күп төрле милләт бар. Янәшә мәчетләр, ширкәүләр, ярашып яши бар өммәтләр. Чилеккә үтәрлек сораулар бәгырне сызлатып торалар. Туган тел үксезлек шигендә. Булай, Казанда бар да бар. Казанның инҗесе ак кирмән һәм кызыл кирпештән манара. Күяки Симбикә кайта да тәрәсләр кишләрен ут ала. Тукай бар, Мәрҗәни, Кулгали, Кулшәриф барсы да халыктан. Һәйкәлме, мәчетме, алар бит без исән булсын дип калыккан. Кабан бар, төбендә хәзинә. Мсытып ята күк һәркемне. Риваят дисезме? Әлбәттә, риваят халыкның хәтере. Казанда тарих бар, хәтер бар. Ил милләт хакында әйтем бар. Бүленсәң ашарлар бүреләр. Күңелдә ялвару хәтем бар. Казан ул татарның кәгъбәсе, өмете күңелле түрендә. Таяныр терәге тарихта, киләчәк язмышы бүгендә. Сырыйлар Кырымнан, Уралдан, Ырымбур, Әстерхан, Төмәннән. Казанда ниләр бар? Бу сорау киләчәк язмышка төбәлгән.